Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselam ala Rasulillah. Ahlak dərslləri biz yetimlərinin haqqını başladıq. Qızğanış biz indi bitirə almayız onu. Tamamlay almasımız indi bu yıl. Lakin davam etirimiz inşallah. Yetim şariat көзлегеннән атасыз бала. Сабыйлыкка ирешкәнче, сабыйлыктан чыкканчы, ул инде бәлагатькә ирешкәнче, әгәр дә аның әтисе юк икән, әтисез бала, ул ятим санала. Ни өчен? Чөнки кешелектә дин ягыннан да гаиләнең яклаучысы, гаиләнең саклаучысы ата кеше, әни түгел. Шуңа күрә әни ничек кенә тырыш булмасын, балалары өчен ничек кенә янып киеп яшәмәсен. Аның турында ничә дәрес булды инде, ләкин барыбер ул ананың ире үлгән икән, ул тол, балалары ятим санала. Һәм шәригатьтә ятим хөкеме аларга төшеп, инде өммәт шушы ятимнәргә ярдәм итәргә тиеш була. Аятлар китердек, хадисләрдән инде төп хадис инде менә шушы ике бармак белән пәйгамбәребез күрсәтте, шулай бит. Аны карап чыктык. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям ятимне алып, шуларына ярдәм иткән, шуларның мәнфәгатьләрен кайгырткан, тәрбия биргән кешеләргә Аллаһның рәхмәтен генә дә димәде, Аллаһның җәннәте генә дә димәде, Аллаһның мәгъфираты да димәде. Нәрсә диде? Җәннәттә бергә булачакбыз диде менә шулай. Бу инде күрсәтә, Аллаһның рәхмәте дә булган моңа, Аллаһның мәгъфираты да булган, Аллаһның җәннәте дә булган, әле җәннәттә дә нәрсә? Иң югары дәрәҗәдә. Ягъни пәйгамбәрләр белән бергә булу, ул инде иманың белән, гыйбадәтең белән, тақвалыгың белән пәйгамбәрләр дәрәҗәсенә менеп булмый. Шулай бит? Алар бездән күпкә өстен. Ләкин ятимнәрне караган, тәрбияләгән өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шундый әҗерне вәгъдә итте. Һәм моның икенче ягы да бар. Кайбер кардәшләребез, әлхәмдүлилләһ, шушы хадисне укып, шундый хузурланып, алар инде гаиләләренә ятим балаларын алалар. Аннарысын күпмедер вакыттан соң шушы балалар белән аңлаша алмаганда, бит инде бар, үз балаң. Аны инде бераз гына электрип тә аласың, нитеп тә аласың, шулай бит, үзеңнеке инде ул, үз каның, үз тәнең, үз җаның. Менә шуңа күрә анда икенче. Монда бу гаиләңә килгән кеше баласы. Шулай бит инде. Әле дәүләттә карап тора. Бу бит дәүләт бирде дә, булды, китте вассалам түгел, ул әле карап тора. Ул аны тикшереп тора, шулай бит инде. Шуңа күрә кайбер үземнең тәҗрибәдә дә булды шундый хәлләр, кардәшләребез алып, соңыннан проблемалар башланды. Һәм кайберләре инде шушы проблемаларны җиңә алмыйча дәүләткә кире кайтаручылар да булды инде. Менә шуңа күрә хадисне дөрес аңларга кирәк. Җәннәт бай гына бирелмәй. Җәннәттә пәйгамбәр белән булу, ул булай гына килмәй. Булай гына килмәй. Демәк, аның мәшәкате дә бар. Демәк, аның авырлыгы да бар. Безнең бит инде бәләбез нәрсәдә? Без бүген җәннәт сорыйбыз. Иртәгә Аллаһ җәннәткә керер өчен аның юлы кирәк. Аның сәбәбе кирәк җәннәткә керергә. Шуңа күрә Аллаһ сине җәннәткә кертәм дигәч, дугаңны кабул иткәч, ул сиңа җәннәтнең нәрсәсен бирә? Җәннәтнең юлын бирә. Җәннәт юлы ул балда май була алмый берничектә. Шуңа күрә без җәннәт сорыйбыз да, иртәгә башыбызга бер проблема килсә, зарланырга тотынабыз. Туктале, нигә мин Аллаһ сыны? Кичә генә җәннәт сораган бит әле Аллаһтан. Менә сиңа җәннәт юлын ачты.
Ничек сені тағы жәннәткә кертергә? Тағы ничек сені кертергә жәннәткә? Жәннәткә керүнең, жәннәттәге дәрәҗәнең иң зур сәбәбе ул сабырлык. Ул авырлык. Абу Дауттамы килә хадис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, мен зәп карармын аны. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә ди һәрбер кешегә дәрәҗә куя ди. Ул дәрәҗәне инде безнеңчә планка дип әйтсәк була. Планка куела бит. Менә кеше үзенә куя планка ниндидер. Һәм кеше ди шушы дәрәҗәгә ди ирешергә тырыша кылган изгелекләре белән. Бу гамәлне кыла, теге гамәлне кыла, садакасын бирә, зикр, тәсбихта шушы дәрәҗәгә ирешергә тырыша ди. Ләкин кай вакыт кемнеңдер Аллаһ куйган дәрәҗәсе зуррак булып чыга ди. Һәм аның кылган гамәлләре ди җитми ди, аны шул дәрәҗәгә җиткергәгә ди. Аллаһ Тәгалә кайбер кешегә шул кадәр куя, шушы зур дәрәҗәне. Бу Аллаһның рәхмәте әлбәттә. Әмма ләкин синең кылган гыйбадәтең, синең әйткән зикр тәсбихларың, кылган изгелекләрең менеп җитә алмый. Монда кадәр мендең, дәрәҗә зуррак. Менә шунда ди Аллаһ сине ди шушы дәрәҗәгә тартып менгерер өчен сиңа сынау бирә ди. Сынау бирә ди. Һәм шушы сынауга сабыр иттерә ди. Ул бит һәр сине хурлыкка төшерер өчен бирмәде моны. Синең җитми, менеп нең, балларың җитми. Хәзер сиңа шушы балларны Аллаһ ярдәм итә җиткерергә. Син Аллаһ үзе белә, кайсы юл белән безне күтәрергә. Шуңа күрә Аллаһ сынау бирә ди. Анда Пәйгамбәрбез 3 әйберне әйтә инде. Аның үзендә ди, аның гаиләсендә ди, аның малында ди. То есть анда килә инде сәламәтлеген какшап китергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә авыру бирергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә бирергә мөмкин синең гаиләңә, балаларыңа сынау бирергә мөмкин. Шулай бит инде гаиләң аша, якыннарың аша сынарга мөмкин. Аллаһ синең малыңа сынау бирергә мөмкин. Сынау дигән сүз инде ала нәрсәңдер. Ким какшата, киметә, безгә авыр булган халат. Шулай бит инде. Һәм сабыр иттерә ди. Кемдер сабыр итми? Ул сине сабыр иттерә ди. Һәм хадисның ахырында нәтиҗәдә ди кеше ди шушы дәрәҗәгә Аллаһ куйган, менеп җитә ди. Ягъни гамәле белән дә менеп җитә алмаган дәрәҗәгә шушы сабырлыгы белән менеп җитә ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзе белә. Аллаһтан сорыйбыз. Аллаһ бирә, аша, анан зарланабыз. Ярар, киттек алга таба. Монда инде менә шушы 2 бармак дигән хадис. Моны инде әйттек, буга инде без галимнәр әйтәләр, ятимнәр мәсьәләсендә шушы бер хадис булса да җитә диләр. Пәйгамбәрбез 23 ел пәйгамбәрлек иткән дәврдә, әгәр дә ятимнәр турында бер генә җөмлә әйткән булса, менә шушыны. Менә ул җитәр. Ләкин тагын бер әйтәм, ул җиңел түгел. Тиз генә ятимнәр җыйдык та, күп итеп, анда ана кемдер әйтә, менә фәлән голливудский актер күп итеп ятимнәр җыйганды, аларны тәрбияләп ди, шулай, аларга инде савап буламы юкмы, Аллаһ белә. Дөньяда бирә инде Аллаһ кафирләргә. Мөселман булмаса. Алай гына түгел. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә сынавын бирә. Монда теге эш акчада гына да кемдер әйтергә мөмкин, бизнесым бара, акчам бара, менә хәзер ятимнәргә ясап бирәм дә, аның проблемасы булачак барыбер. Чөнки җәннәткә балдан, майдан гына үтеп булмый. Ярар. Без башка хадис үтмәдекме? Абу Хурайрадан килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу, алар барсы да Абу Хурайрадан иде. Әйе. Ләкин бу хадисны үттек микән? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ас-са'i 'алал армалати вал мискин кал муҗахид фи сабилиллаһ." Кемди тол хатыннарга һәм мискиннәргә ярдәм юлына баса, ярдәм итеп, юкмы?
Менә киттек. Мен сезгә әйткән идем, анда хәтерләсәгез, бер гыйбрәтле, бик кызык хадис дип инде. Димәк, Абу Хурайра радиллаһу анху риваят кылып әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди. Әс-саи, сагый кылу. Тиз атлау, шулаймы? Тиз атлау, ягъни шабып йөри. Йөгереп йөри. Саи тиз йөрү дигән сүз инде. Әс-саи алал армалати вал мискин. Тол хатыннарга һәм мискиннәргә ярдәм итәм дип шабып йөрүче. Шабып йөрүче. Ягъни борчылып, кайгырып, тегендә бара, монда бара. Тегесен эшли, монсын эшли. Тол хатыннарга һәм мискиннәргә ярдәм итеп шабып йөрүче Аллаһ юлында jihad кылучы кебек булыр. Аллаһ юлында кәл муҗахид фи сабилилләh. Аллаһ юлында jihad кылучы кебек булыр. Ва кәл qaimi ла яфтур ва кәс саими ла юфтир. Төне буе булыр, үтер. Төне буе йокламыйча кыям туручы. Төне буе йокламыйча кыям туручы, үтер. Һәр көнне ураза тутучы. Дәрәҗәсен алыр. Әҗерен алыр. Һәр көнне, ягъни ял итмичә. Кичәдә ураза, бүген дә ураза, иртәгә дә ураза. Пока ул шушы юлда булыр. Бухари Муслим. Булдымы? Димәк, киттек. Иң беренчесе инде әс-саги тиз йөрүче, ашыгып йөрүче. Шулай бит инде. Әллә нигә бер генә түгел, ягъни шабып йөри, борчыла, кайгыра, ризыгы да кирәк, каядыр урыннарында әзерләргә кирәк, йортына да ярдәм кирәк, акчасы да кирәк, башкасы да кирәк. Кемнәргә? Армалати вал мискин. Мискиннәр аңлашыла. Нәме? Факирләр, мискиннәр, анда инде аерма зур түгел. Халаты турында гына. Шулай бит, кемнеңдер бөтенләй начар, кемнеңдер бераз яхшырак. Мискин аңлашыла. Армала ул инде сүзен сүзгә тәрҗемә итсәк, тол хатын дигән сүз, дава. Ләкин монда галимнәр шушы хадистә килгән сүзне бераз гына төрлечәрәк аңлаталар. Иң кыска итеп аңлатканда ирсез хатын дип килә ул. Ирсез хатын дип килә. Күбесе әйтә ире үлгән хатын дип. Ягъни ул иренә итагатьле булды, ире белән яшәде дә, ләкин ире үлеп китте дип. Кайберләр әйтәләр, бу балалы тол хатын дип килә. Чөнки балалары калды. Монда бит ятимнәр дип килми, шулай бит. Ләкин ятимнәр темасына кергән бу. Ни өчен ятимнәр темасына кергән? Чөнки бу хадисне галимнәр нәрсә дип әйтәләр? Бабу са'i алал армалати вал ятим ди. Бу ди, ятим тол хатыннарга һәм ятим балаларга ярдәм итүче темасы дип кертәләр моны. Бөтенесе кертә. Ятим сүзе әйтелмәсә дә, тол хатын булгач, тол хатынның балалары да ятим санала. Шулай бит инде. Әти үлде, хатыны тол, балалары ятим. Әле толлыкны бетереп була. Ничек? Кияүгә чыкса, ул тол хатын булмый. Ул ир хатыны була. Ә бала ятим кала. Ятим кала. Мәсәлән, ятим балаларның әниләрен кемдер алса да, бисмилла әйтеп, ул балалар барыбер ятим кала. Һәм шушы ир буламы, әниләрен алган, яки башка кешеләр буламы, бу балаларга ярдәм итсәләр, алар барыбер кемгә ярдәм иткән әҗрен алалар? Ятимнегә ярдәм иткән әҗрен алалар. Кайвакыт була тормышта, мәсәлән, хәлле егет килә дә, "Всё, мин аламаны" ди, никахлаша да әниләре белән, һәм әйтә, "Җәмәгать, булар минекеләр тимәгез" ди. Мәсәлән, алай да булырга мөмкин. Ни өчен инде савапны үзе өчен, хәтта бүлешергә кирәк. Бу бит хатын түгел, хатын синеке булды. Ә балалар, алар инде ятим санала. Шуңа күрә шәригать буенча карасаң, мәсәлән, всё, буларның әниләре кияүгә чыкты. Бездә шулай бит инде.
Мәсәлән, хатын кызга ярдәм итәләр дә, ул кияүгә чыккач, сразу ябып куялар. Все, бетте, аның ире бар. Ләкин балаларны ябырга кирәкми. Чөнки әниләре кияүдә, ир аның өстенә ятимнәр төшми. Шаригать буенча ул әйтми, син бу хатынны алдың, моның балаларын син обязан карарга, андай бер юк. Андай нәрсә юк шаригатьтә. Шуңа күрә, мәсәлән, машалла, бисмилла итеп, бер егет килеп, бу кызны алды, biz моңа рәхмәтле, чөнки берсенең дә 3 балалы, 4 балалыны аласы килми бит. Яшь кирәк, баласыз кирәк, желательно инде. Монда алды. Ләкин аның үзен генә калдыру кирәкми. Өммәт булдыра ала икән, ярдәм итә ала икән, балаларга ярдәм итсен. Чөнки тагын бер әйтәм, ул үз өстенә тол хатынны алды. Ул хатынның ашавы, эчүе бөтенесе моның өстендә. Ләкин шәригать әйтми, бу 3 баланы да син хаушатырга тиеш, син хәзер тәрбияләргә тиеш. Әгәр дә өммәт ярдәм итә икән, итсен. Итсен, бу чөнки өммәт өстеннән төшми. Менә моны дөрес аңларга кирәк. Хатын кыз төшә, бетте, аның ире барха. Балалар бу ирнеке түгел. Бу ирнеке түгел алар. Ул ятим балалар. Һәм алар ятим хөкеменнән нәрсә? Чыкмыйлар. Бу Аллаһның хөкеме. Бу фикъ кануннары, кагыйдәләре. Менә шуңа күрә, тол хатынга аңлашылды инде. Шулай бит? Кайбер мәгънәсе армәлә, сүзе армәлә ни дигән сүз? Тол хатын ирмәл сүзеннән алынган. Ирмәл инде мохтаҗлык дип тә килә. Мохтаҗлык. Ягъни ире булмау сәбәпле мохтаҗлыкка төшкән хатын кыз. Аңа инде ярдәм итү инде өммәт өстенә төшә инде. Шуңа күрә беләбез бит, шәригатьтә хатын кыз аның булырга тиеш вәлие. Шулай бит инде. Әтисе, әти юк икән, ул күчә. Ул күчә. Ул минем әтием юк дип, мискин булып, фақир булып йөрми. Әгәр дә әти үлгән икән, димәк ул аның абысына төшә. Абысы юк икән, дядяга төшә. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул гаиләдәге ирләр аңа һәрвакыт кайгыртып, борчылып торырга тиешләр. Бу шәригать. Әгәр дә беркемдә дә юк икән, Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Ас-султану валиюн лиман ла валия. Султан, шушы дәүләтнең башлыгы, ул вали булып тора, валие булмаган хатын кызга. Шуңа күрә шәригать булай да хатын кызны нитә? Яклый. Шулай бит инде, аның хакын, иминлеген һәм башкасын. Һәм менә монда дагы мохтаҗлыкка төшкән хатын кыз ире үлү сәбәпле ул инде ирмәл, армәлә дип атала инде. Шуңа күрә аның хаҗәтләрен кайгырту, аның балаларын кайгырту, бу инде шәригатыбызда зур дәрәҗә. Нинди дәрәҗә? Киттек. Иң беренче Пәйгамбәр нәрсә диде? Кал муҗахид фи сабили. Аллаһ юлында jihad кылучы. Иң хәерле, иң изге эшләрнең берсе. Әгәр дә кеше малын алып, җанын алып, ягъни гәүдәсен алып чыгып китә икән Аллаһ юлына. Шулай бит? Ул Аллаһ юлында jihad кылучы. Димәк, ул үзенең гомерен, үзенең малын кызганмый Аллаһ юлында сугышка чыгып китте. Үзенең иленме, җиренме сакларга, гаиләсен сакларга, динен сакларга. Мәсәлән, дошманнар кирде һәм әмир игълан итте. Jihad диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям мобилизация игълан итте, мәсәлән, сахабаларга. Алар чыгып киттеләр. Бу Аллаһ юлында jihad. Аның турында бик күп хадислар килә. Кем менә шушы үз өстенә алды, мохтаҗ гаиләләргә ярдәм итү. Кем үз өстенә алды, менә шушы тол хатыннарга, ятим балаларга ярдәм итү. Шуларның мәнфәгатьләрен кайгырту. Шулар өчен кайгыру. Кемдер үзенең баласы өчен кайгыра, кемдер үзенең өчен дә кайгырмый. Шуңа күрә кем менә моны алды үз өстенә, ул Аллаһ юлына чыгып китте. Кылычын тотып, автоматын тотып, ул чыгып китте jihad юлына. Һәм ул кайтмый, пока теге эшен туктатмый. Ул шул эше белән шөгыльләнә. Ул гына да түгел, әле ул нәрсә? Уразада. Уразада. Һәм уразада ялсыз. Менә без бит инде, мәсәлән, Рамазанны тотсак та, без беләбез, бер ай тотканнан соң, без чыгабыз. Шулай бит инде, ел буе тотмыйбыз. Аннары соң
душанбе атна кеш тотсак та бер көн. Сишәмбе ял итәбез, якшәмбе ял итәбез. Шулай бит инде душанбе, атна кеш, җомга көнне инде уразадан ял итәбез. Менә кеше хәтта Рамазаннан соң икенче урында нинди ураза? Рамазан беренче урында. Аннан да изге ураза юк, ул фарыз. Аннары соң икенче урында Давуд уразасы. Пәйгамбәрбез әйтте, Рамазаннан кала иң изге ураза Давуд уразасы. Давуд уразасы нинди? Көн аралаш. Гомер буе. Кстати, бездә бар микән ул бүген өммәттә көн аралаш ураза тотучылар? Бар микән ул? Булса да бик аздыр ул. Әйе. Бардыр ул, ләкин аздыр. Пәйгамбәрбез вакытында булдылар күп. Давуд уразасын тотучылар. Чөнки ул Рамазаннан тыш икенче урында бара. Гомер буе көн аралаш ураза тотты. Ул көтмәде понедельникны, четверикны, аның өчен көн аралаш барды. Ярар. Ә менә бу карагыз. Бу көн сайын уразада. Бу көн сайын уразада. Үзе ашый. Үзе уразада. Үзе ашый, не фәрештәләр яза. Юк, бу ашамый ди, бу ураза тота ди. Ничек була? Урысча әйткәндә, сиңа какая разница? Син ашыйсың. Ә шушы изгелекне эшләгән өчен фәрештә әйтә, ул ашамый ди, ул ураза тота ди. Менә бүген ничә сәгать ураза? Ул уразада. Ни өчен? Ураза тотканга түгел. Сәхәргә торганга түгел. Чөнки ул хәзер нәрсәдер эшләп йөри, ятимнәргә ярдәм итәм. Мәсәлән, ятимнәрне укырга кертеп йөриме? Ятимнәргә каядыр кием алып йөриме? Ятимнәрнең кемдер, мәсәлән, йорт җирләрен карап йөридер, ремонт ясыйдыр. Мәсәлән, плиточник, электрик. Бер авылга килде дигән, аңа әйттеләр, менә анда бер ятимнәр яшый. Әбиләре белән торамы, тагын кем белән, әнисе беләнме? Менә аларга, аларның электрикаларын начар алыштырырга кирәк. Китте, электрика ясый. Чәй эчә, ашый, термосыннан алып чәен эчә, кофе эчә, фәрештә язып утыра. Нәрсә дип? Бу уразада, бу уразада. Ярар. Көне буе җихадта. Көне буе җихадта, ә җихад ул сугыш. Ул сугыш. Ул синең дошман белән күрешүең. Ул синең яралануың. Ул синең анда ашамыйча, эчмичә, бүгенге көндә дә әле карасак, окопта ятуы җегетләрнең, мәсәлән, менә госпитальгә барабыз, күрәбез җегетләрне, сөйләшәбез алар белән. Ягъни көне буе җихадта, көне буе уразада. Менә җитте кич. Хәзер нишлибез? Ял итәргә кирәк. Ә аның нәрсә? Төнне буе тәһаҗҗүд. Төнне буе тәһаҗҗүд башлана. Көне буе кылыч тотып, автомат тотып сугышта, көне буе уразада, төне буе бер секунд йокламый тәһаҗҗүдтә басып тора. Моны кем эшли ала? Моны кем эшли ала? Иң изге, иң хәерле эш гамәл һәм иң мәшәкатьле эш гамәл. Аллаһ юлында җихад, көн сайын ураза, төне буе намаз уку, йокламыйча. Булар өчесе дә моның кесәсендә. Ни өчен? Чөнки теге бер ятимгә ул ярдәм итеп йөри. Теге мискин гаиләгә ул хезмәт итеп йөри. Шуларның тормышларын килеп йөри. Ни өчен? Менә шуның өчен. Шуңа күрә Ибн Баттал зур галим әйткән. Бу хадис Бухарида килә. Бухариның бар битендә шархы хадисләрнең толкованиесе, разъяснениесе һәм Сахих Муслимда да бар. Менә хәзер алабыз, кайтабыз шушы хадиснең толкованиесына. Бухарида шархта керәбез. Ибн Баттал әйтә, әгәр кеше ди Аллаһ юлында җихад кылудан гаҗиз булса ди, гаҗиз. То есть не способен. Курка, сәламәтлеге җитмәй, батырлыгы җитмәй, дөньяныга бәйләнгән. Ягъни Аллаһ юлында җихад кылудан гаҗиз булса, төннәр буе кыям торудан гаҗиз булса, һәм көннәр буе ураза тотудан гаҗиз булса, менә шушы хадис белән гамәл кылсын. Кылсын гамәл шушы хадис белән.
һәм нәрсә кылсын игелек дей. Тол хатыннарга, ятим балаларга, мискиннәргә дей. Кылсын изгелек дей. Кыямәт көнендә дей. Ул кубарылыр дей. Кемнәр белән? Аллаһ юлында җихад кылучылар белән. Көннәр буе ураза тотучылар белән, төннәр буе кыям торучылар белән бергә булыр. Кемдер әйтергә мөмкин. Туктале, син бит безнең белән җихадта юк идең. Мин сезнең белән идем дип әйтәчәк. Фәрештәләр әйтәчәкләр, ул сезнең белән булды. Сез сугыш кырында йөрдегез, ул тол хатыннарга, фақирләргә, ятимнәргә ярдәм итү юлында йөрде. Бу җихад. Һәм карагыз, нәрсә ди? Бергә булыр ди, яме кубарылыр ди. Дуна ан яхтуа фи залика хатва ва ау юнфиqa дирхаман ау ялqa адуан яртау би лиқайхи ди. Һәм ул ди, гомерендә бер көн җихадта булмады ди. Карагыз. Ул үз гомерендә бер көн җихадта булмаска мөмкин. Үз гомерендә бер мәртәбә дошман белән күрешмәде ди. С врагом очрашмады ди. Юк, ул күрмәде дошманны. Андый сынау аша үтмәде ул. Һәм кай вакыт әле бер дирхам, бер динар акчасында тотмаска мөмкин ди. Мәсәлән, хезмәт белән ярдәм итәргә була. Шулай бит инде. Аны акчасы юк, мәсәлән, бөтен кешегә бит бирелмәгән садака акча белән бирегә. Мәсәлән, карагыз, бик күп сахабалар үзләре мохтаҗ иде. Үзләре фақир иде. Ләкин кайттык 7нче гасырга. 7нче гасыр. Мәккә шәһәре, Мәдинә шәһәре, башка шәһәрләр, сахабалар яши. Ул заманнар, шулай бит инде. Менә хәзер бер гаилә башлыгы үзенең гаиләсен тота. Үз кеше белән, үз хәле белән, акчасы юк, үзләре еш кына мохтаҗлыкта, ләкин күрше гаиләдә, мәсәлән, әтиләре җихадта үлде. Хатын, тол, балалар ятим. Әмма күпмедер ризык әзерләнде дә, шушы ризыкны утырып ашар алдыннан нишләделәр? Теге ятимне алып кирделәр. Үзенең 4 баласы янына, мәсәлән, 5нче булып теге ятим утырды. Ул да нәрсә? Ашады. Бу хадискә туры киләме? Килә. Килә. Яки 7нче гасыр. Водопровод бармы? Юк. Су мәсьәләсе. Бүтән гаиләгә нәрсә кирәк? Су кирәк. Сусыз кешеләр. Су юк иде. Әти бурдюкларын тагып, бурдюк бит инде нидән? Тиридән, кожа, сарык тирисен мой белән майда тотып, пропитация итеп, шуның тегеп, шунда су тутыралар. Шуның белән кайта. Мәсәлән, бурдюкларын тотып суга бара. Бер савытны каялы кемгә алып кайта? Күршедәге гаиләгә алып кайта. Су алып кайта. Бу садакамы? Ул хәзер каян су ташып бирсен ул хатын? Ярый, бездә татарда көянтә белән бөтен җирдә фотографиядә хатын-кызлар. Мужиклар вообще бездә милашит ситмәгән инде. Көянтә тотып су ташып инде. Хатыннар ташыган. Ягъни шәһәрнең теге башыннан су алып кайтырга кирәк. Ипи алып кайтырга кирәк. Ипи салырга кирәк яки. Бездәге гадәти булган, җиңел булган ниләр, нәрсәле? Ресурслар, алар өчен ул зур проблема булды. Пәйгамбәрбез бит инде тиктималга гына килгәч тә беренче су вопросын хәл итмәде Мәдинәдә. Иң беренче кыюларны алды. Частный кыюларны национальный достояние Газпром национальный достояние айландырды. Халыкныкка итте, вакыф итте, шулай бит инде, чтобы кеше алсын аны. Менә шуңа күрә һәр заманда, һәр чорда, һәр нидә, ничек әйтергә, матди хәлдә кешеләр үзләренчә ярдәм иттеләр. Мәсәлән, бүген мисал белән инде, бүген мәсәлән укытучылар гаиләсе. Укытучылар гаиләсе. Балалар үстерәләр. Балаларын тәрбиялиләр. Бүген укытучы әйтә алабызмы, шул хәтлек зур садакалар бирелек итеп зарплата ала дип? Кызганыч юк. Алар бюджетниклар. Шулаймы? Ләкин бар ятимнәр гаиләсе. Мәсәлән, укытучы әйтә, мин менә инглиз теле укытучысы ди, яки математика укытучысы ди. Мин акча бирә алмыйм. Ләкин теге гаиләгә хатынын җибәрә, бар сөйләште, мин аның балаларын английскийга өйрәтәм ди.
репетиторство деп әйтикме. Бүген репетиторствоның сәгате күпме тора? Әз түгел. Бу ятимнәргә Аллаһ ризалыгы өчен подгонять итә. Нәрсә? Инглиз теленнәнме, математикаданмы? Бу керәме шушыңа ярдәмгә? Әлбәттә керә. Керә. Менә шуңа күрә без уйламыйк, пәйгамбәребез вакытында шундый бөтенесе бай булды, бөтенесе хәлле булды, анда тиз хәлдә байлар булды. Бик байлар булды. Менә шушылай ташыйлар иде алтыннарын кайберләренең. Ташыйлар иде алтыннарын, күчерәләр иде. Андыйлар да булды, ләкин бөтенесе андый булмады. Хәдискә бөтенесенең дә гамәл кыласы килде хәдис белән. Менә шуңа күрә бүген дә уйлаган кешегә күп төрле ысуллар бар. Күп төрле ысуллар бар. Ярдәм итәргә. Шул ук мискенгә дә, шул ук фақиргә дә. Мәсәлән, мин кай вакыт шул ук менә сантехник, простой малайлар бар. Хотя бүген сантехник нормаль эшләсә, ул укытучыдан да, врачтан да күбрәк эшли ала. 3 тапкыр, 4 тапкыр күбрәк эшли ала. Бүген чөнки кул эше юк. Бүген беркемнең дә эшлисе килми, шулай бит инде. Ләкин мин аларга әйтәм, менә барыгыз бер гаиләгә, мохтаҗларга, краннарын алыштырып чык. Кара раковинасын может алыштырырга кирәктер аның, белмим. Каядыр электрикка, розеткаларын алыштырырга кирәктер. Ул да хезмәт. Шулай бит инде, ул да хезмәт. Менә шуңа күрә һәрбер эштә әҗр савапка ирешергә була. Менә монда, ләкин бу хадис, субханалла, бу инде бик зур безгә әҗр саваплар вәгъдә итә. Һәм Ибн Батталны үткән идек, шулай бит. Ягъни гомерендә бер көн җихад кылмаган, дошманны күрмәгән, ләкин кыямәт көнендә муҗахидләр, ураза тотучылар һәм төнге кыям торучылар белән бергә булырды. Шуларның дәрәҗәләренә ирешерди. Мәсәлән, көне буе ятимнәргә ярдәм итеп йөрде дә, кайтып йоклады төне буе. Фәрештә яза, төне буе кыям торды ди. Ул төне буе йоклады, фәрештә яза, юк, ул йокламады ди. Ул төне буе кыям торды. Чөнки нәрсә бар? Хадис бар. Ул хадис. Без аны рукая куя алмыйбыз. Бу Аллаһның рәхмәте. Бер хадис нинди Аллаһның рәхмәте. Шулай бит инде. Һәм күпме кешене Аллаһ ризалыгы өчен шушы эшләрне эшләсә, ул ди Аллаһы Тәгаләнең шундый сделка. Аллаһ белән ул шундый сәүдә кыла ди. Аллаһ белән. Монда кем белән без сәүдә кылабыз? Аллаһ белән. Аллаһ Тәгалә җир өстенә җибәрде пәйгамбәрен. Һәм пәйгамбәргә әйттерде шушы сүзне. Пәйгамбәр үзе уйлап таптымы? Хадисләр барысы да Аллаһтан. Ләкин пәйгамбәребез аларны әйтте. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте диде, кешеләргә шушы әҗерләрне диде. Аллаһ юлында җихад, көне буе ураза, төне буе кыям диде. Аллаһ безгә предложение, бизнес, коммерческое предложение ясады. Әйдәгез минем белән бизнес кылыгыз диде. Сәүдә итегез минем белән диде. Сәүдә. Менә сезгә җибәрдем бер ятимне, тылхатын 3 ятимне бирдем ди. Барыгыз ди. Миннән сезгә җихад савабы, миннән сезгә, әле бу бер генә хадис. Әле без башкалардан да сөйләшмибез. Көне буе ураза тотасың, төне буе тәһаҗҗүд торасың. Мәсәлән, кемгәдер авыр тәһаҗҗүдкә торырга. Кемдер йокларга ярата, кемдер тора алмый мәсәлән. Кемгәдер ураза тоту, нәфилләрне тоту авыр. Менә, пожалуйста, дерзай. Бар, бизнес бар. Аллаһ әҗрен бирә. Иншаллах. Иншалла, әгәр дә инде ул мөселман, әлбәттә мөселман баласы безгә кадерлерәк, ләкин әгәр дә мөселманның изгелеген күрә икән, башка дин әһелләре дә мөселманның итагатын күрә икән, ихтибарын күрә икән, аның бит инде күңеле җиби мөселманнарга карата. Шулай бит инде ул бит зур дәгъват. Шуңа күрә бу инде Аллаһы Тәгаләнең безгә булган сәүдәсе. Аллаһ безнең белән сәүдә итә. Менә эшләгез ди, һәм сезгә шушы әҗерләрне бирәм ди. Менә карагыз. 2 хадис. 2 генә хадис. Монда әле күп хадислар. 2 генә. Әле безнең 22 аят бар. Шулаймы? Менә 2 генә хадис. Берсе 2 бармак, пәйгамбәрбез әйтте, менә берсе мин, берсе син диде. Без бергә диде. Асия
Асияны шығарып атты шүлгә. Кім әлі? Фирғауын. Һәм яқ-яққа бәйләді дүйелер белән тартып үтірділер. Шулаймы? Асия елмайы бүлді. Күлі бүлді. Әлі оланы мысқыл етті, оланы әлі шишіндірді, кіші алдында мысқыл етіп енді мына шулай. Шунда Асия елмайды. Фирғауын мұны көріп құтырды. Қарағызды ақылдан жазған хатынды. Мен аны ғозаплайым, ол елмаяды. Не үшін елмая? Рабби ибни ли бейтен айндака фил джанна. Я Аллах, сал меңа йортты. Өзің янында дей. Өзің янында жәннетті дей. Яғни Аллах, жәннет кіне түгіл, Аллахқа яқын бол. Аның рахметіне яқын бол. Пейғамбар білен болу. Біріншісі. Екіншісі, бар ярдәм ет шул гаиләгә, үз үстең ал. Бар шуларның ризыкларын кайгырт, бар шуларның торган җирләрен кайгырт, түбәләреннән су үтәдер бәлки, Аллаһның рәхмәте. Аллаһның рәхмәте, сиңа бит инде бу, Аллаһның рәхмәте. Бар Аллаһ юлында җихад кыласың, көне буе роза тотасың, төне буе тахаҗҗуд кыласың. Менә шушы ике хәдис бүген өммәтнең астын өскә китерергә тиеш. Өммәт бүген гүрләргә тиеш, хәрәкәт кылырга тиеш. Һәм мен һәр вакыт әйтәм, кайсыдыр гаиләдә әти үлсә, безнең кардәшебез, без сөймибез. Бу зур кайгы. Без дуга кылабыз, аның гаиләсенә, хатынына, балаларына. Бу безнең өчен зур югалту. Ләкин икенче яктан, без моңа сөймәсәк тә, бу безгә Аллаһның җәннәтен ача. Карагыз, безнең әле кичә бу үч ятимебез юк иде. Бүген без аларның әтиләрен җирләдек. Алларга дуга кылдык, ләкин бүген үч җәннәт безнең күз алдыбызда пайда булды. Без нишләргә тиеш? Без монда ашыгырга тиеш. Без бүген шират торырга тиеш. Менә бардым бер безне бу бәләкәй генә тишектән, сез генә түгел, теге күп кеше карый, күп районнар карый. Менә бер поселок, райцентр. Шунда яши бер гаилә. Әтиләр үлде. Әтиләр үлде. Бүген аларга бик әз кеше килә. Һәм бүген аларга бик әз кеше ярдәм итә. Анда мөселманнар күп. Алар шират торырга тиеш. Алар даже без интектирмәгәндә дип бер җаваплы кешене куярга тиешләр. Менә әйдә син җаваплы бул шушы гаиләдә. Нәрсә кирәк? Ыргыт безгә. На растерзание. Этләргә сөяк аткан кебек. Җәмәгать, теге ятимнәрнең стиралкалары ватылды. Все, миңа, бүтән кешегә юк, сөякне мин алдым. Кая җәннәт эзләүчеләр? Каялар? Неужели кешегә җәннәт кирәкми? Менә көне буе ураза тотасың киләме? Бар да шул стиралканы алыштыр. Бар да шул газовый плитәләрен алыштыр. Бар да матрасларын алыштыр шул ятимнәрнең. Даже кеше үзенең баласына яңа матрас алганда, үзенә сорау бирергә тиеш. Туктале, минем аталы балаларым, ата-аназын күрә торган балаларым яңа матраста йоклый, атасыз балалар хәзер нинди матраста йоклый микән дигән сорауны куярга тиешләр. Минем аталы балаларым менә шушындый шартларда яши. Алар атасызлар нинди шартларда яши микән? Без ябырылырга тиеш. Шушы изгелек, без бирмәскә тиеш аны. Ул изгелекләрне. Бу бит сиңа бәрәкәт, бу бит сиңа күпме Аллаһның рәхмәте. Неужели кешегә кирәкми? Җихад. Көне буе ураза, төне буе тахаҗҗуд. Бу бит бик зур Аллаһның рәхмәте бу. Хәзер дәресне битерик тә. Бу Аллаһның зур рәхмәте, без шушы рәхмәттән гафил булып яшибез. Гафил. Без машина алыштырабыз. Без һаман плитка алыштырабыз. Һаман хатынга яңа шторалар кирәк. Без һаман җәннәт төземәкче булабыз. Мин әйтмим, кешеңнән килә икән, шторың да матур булсын, машинаң да матур булсын. Аның турында сүз бармы бит? Без аларны читләтергә тиеш түгел.
Biz аларны шиттәтергә тиеш түгел. Әле бер көнне бик кызык шундый сөйләшү булды инде. Бер ниебез инде шулай дустыбыз, әлхәмдүлилләh, намазга басып килә инде. Намазга басып килә һәм ярдәм итә. Кайбер безнең инде шулай бик файдалы проектларыбызга бирә. Анда 100 меңен дә бирә, 200 меңен дә бирә, ай сайын ничә 100 мең акчасын бирә. Шулай барабыз да, инде машинасы кыйбатлы инде. Тәгәрмәчләре, менә алдым, яңа тәгәрмәчләр куйдым ди, дисксыз гына алдым инде ди. 600 мең булды ди. Хәзер бәяләр шундый. Мин моны инде әйтеп, кара күп акчарам әйтеп, яңа тәгәрмәчләр куйгансың, Аллаһ юлында кара күпме, моны бу 600 меңгә әйтәм, ничә гаиләне тотып булыр дип. Шулай мин инде ни белән нәрсәле? Гайрат белән, ревность белән кара 600 мең китте бит инде тәгәрмәчләргә. Кара без ничә гаиләне тотырыйк дип шулай әйтеп куйганым. Бу көлде дә, хәзрәт тотам бит инде, тагын нәрсә кирәк сиңа ди. То есть тәгәрмәшен дә алам ди. Алсын. Әгәр дә ул ничәдер гаиләне тотып тора икән, без бит аңа әйтмибез. Или мәсәлән, анда яңа машина алганны без сүз әйтмибез, ул бит бирә. Ул бирә. Мен шуңа әйтәм, карале, бу 600 меңгә бит бер гаилә тотып була 1 ел буе. Дип шулай әйтә башлаганым, соң хәзрәт, булай да тотам бит инде, нәрсә эшлим соң ди, тәгәрмәште алыйм инде ди, тәгәрмәшемне алмай инде дигән кебек. Менә шуның кебек, әлхәмдүлилләh. Без әйтмибез, мәчеттәге бүтән ана кыйбатлы машиналарны сатып бетерегез, затлы йортларыгызны төземәгез дип әйтмибез, ләкин аларның хакын онытмагыз. Көне буе җихад, төне буе тәһаҗҗүд, көне буе роза. Бу безне хәрәкәтләндерергә тиеш. Бу безне чаптырырга тиеш. Һәм монда бүтән дәрәҗәгә дә, бүтән уровеньга да әҗр савап бар, әлхәмдүлилләh. Менә бу хадис, бу хәзинә бу. Бу хәзинә. Менә biz аны хәзер, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләдән миңа бер рәхмәт килеп, һәрберегезгә 1 миллион акча тоттырсам хәзер, может, сөйнер идегез инде. Һәрберегезгә. Акча, артык акча юк бит инде. Лишних денег и детей не бывает, диләр урыслар. Бу безнең гомеребезне үзгәртә торган хадис буларга тиеш. Ирнекин дә, хатын-кызныкын да. Хатын-кызның да бар үзенең юллары ярдәм итәргә. Бар. Гел булмаса, ирегезне заставьте ярдәм итәргә. Менә сезнең ярдәмегез шул. Теге бер хатын әйткән, безгә җәмәгать намазының әҗре юкмы дигәч, мәйтәм, беренчедән сез идә укыган өчен шундый савап аласыз. Җәмәгать кебек. Икенчедән мужигызны куып чыгарсагыз, бар монда идә хатын-кыз кебек намаз укып ятма дисәгез, сез бит инде аны этәргән булып чыгасыз. Шулай бит инде. Сезгә чыгасы да юк идән. Чыгарып кына җибәрә кирәк. Бар, җихад кыл Аллаһ юлында. Бар ураза тот. Ничә көн тәһаҗҗүдкә торганың юк. Бар тәһаҗҗүд укы. Ярдәм ит, акчасын күбрәк эшләдә. Әнә бир, алып кайт, тарат. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә бу бик зур хәзинә. Һәм 3нче хадис, аның белән тәмамлыйбыз. Бүгенге дәресебезне Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер ир кеше килде ди. Үзенең моң-зары белән ди. Һәм зарланды ди, я Расулуллаһ, бәгърем катты. Йөрәгем катты, нәрсә эшлим дип әйтте ди. Йөрәгем катты, нәрсә эшлим дип әйтте ди. Күңел кату, бәгыр кату, ул инде бар, шулай бит. Кеше кайвакыт шушы дөнья белән, дөнья мәшәкатьләре белән зикр, тәсбих әзәя, Коръан уку әзәя, гыйбадәте, бәлки фарызларын укыйдыр инде, ләкин мәсәлән күп гыйбадәте әзәеп китергә мөмкин. Гыйлем мәҗлесләре әзәя да нишли, күңел нишли башлый, карала башлый. Күңел кату дигән сүз ул инде теге хылыксыз шундый ансы да бар, ләкин монда сүз бара инде менә Коръан аятлары йөрәгенә тәэсир итми, зикр, тәсбих тәэсир итми, намазының тәме юк. Менә ни өчен? Чөнки күңел нишләгән? Күңеле каткан. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә шулай киләләр иде кайвакыт сахабалар, табигыннарга, сахабаларга, галимнәргә киләләр иде. Нишлим икән? Күңелем катты бит дип шулай килә торган булганнар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә килгәч, Абу Хурайра әйтә, Аллаһның илчесе аңа нәрсә дип әйтте ди? Имсах рa'сал ятим ва ат'имил мискин диде.
Ятимнің башыннан сыйпа, мискинni ашат деп айтты. Ятимнің башыннан сыйпа, һәм мискинни ашат деп айтты. Бу имам Ахмад риваятындагы хадистер. Демәк, менә монда инде нәрсә? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям катылыкны нәрсә белән җиңәргә кирәк? Йомшаклык белән җиңәргә кирәк. Әгәр дә синең йөрәгең каты икән, бар эзләп тап ятимне дә бер кочакла шуны. Шуның бер башыннан сыйпа. Шуңа бер җылы сүз әйт. Шуңа күрә ятимнәр эзләп йөрергә тиеш түгел. Көчлеләр эзләп йөрергә тиешләр ятимнәр. Бу бит дару. Шулаймы? Ул Аллаһның рәхмәте. Ул Аллаһның рәхмәте аңа. Бездә байларны беләләр. Машинасыннан, киеменнән беләләр. Ну бар шәригатьтансы да бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Аллаһ сиңа үзенең рәхмәтен бирсә, өстеңдә күренсен диде. Һәр хәлдә ятимнәр, мискиннәр күрергә тиешләр, кемнән акча сорага. Ул ни түгел. Шуңа күрә машинаң яхшырак булса, тизрәк киләләр сиңа. Монда ансы да бар. Ләкин хикмәт нәрсәдә? Киресенчә ятимнәрне, мискиннәрне без танырга тиеш, без белергә тиеш. Шуңа күрә нәрсә бар ди, эзләп тап ятимне ди, башыннан сыйпа ди, һәм мискинне ашат ди. Ашат, ягъни аны сыйла, ниндидер тәмле ризык ал. Кемнеңдер ачлык, аны просто ашатырга кирәк. Кемгәдер тәмле әйбер алырга кирәк. Кемгәдер тәмле әйбер алырга кирәк. Может быть, бүгенге көндә кайбер ятимнәргә, белмим, шоколад җибәрсәң дә кызыктыр ул. Мәсәлән, бүген балачага бит инде, мәсәлән, бар бүген ниләр, ятим гаиләләр. Әниләре тырыша, өммәт тә күпмедер ярдәм итәдер. Әлхәмдүлиллаһ, ризыклары бар. Шуңа күрә бүген аларга син ипи җибәреп күчтәнәшкә артык күп шатландыра алмыйсың. Шулаймы? Шоколад җибәрсәң, алар инде икенче төрле шатланырга мөмкиннәр. Или шоколад кебек ниндидер уенчык җибәрсәң. Мен бер вакыт шулай моннан бер 15 ел элек инде шулай бер кибет кырына килеп туктадым. Ул кибет янында гел кешеләр басып тора инде, балалар, сораналар. Менә машиналар килә, машиналарга. Бүтән кешеләрне куып җибәрә инде. Бу чигәннәр булгандыр, кем белә инде. И шунда инде бер зур җитәкченең хатыны чыкты инде. Шул кибеттән инде. Каян килеп чыккандыр шулай инде, зур җитәкченең хатыны килеп чыкты. Ну, аны инде бүтәнесе белә. Кыяфәткә инде һәм кулында бер пачка ниләр тоткан. Теге исемдә калды, пикник бар бит, шоколадлар. Бер пачка. Мәйтәм бу моны үзе ашый микән инде. Акация бу моны шул балаларга чыккан. Ну, ул хатын аннан хәерчеләнми бит инде. Но бүтән балачага тегенә җыелды, һәрберсенә бер шәр шоколад бирде дә, кыйбатлы машинасына утырып китеп барды инде. Менә ул бер караганда юк кына әйбер ул. Шулай бит инде. Икенче караганда барыбер Пәйгамбәр нәрсә диде? Бар ятимнең башыннан сыйпа диде. Бар ятимнең башыннан сыйпа диде. Һәм мискинне ашат диде. Шуңа күрә барып кемнедер сыйлыйсыңмы, кемгәдер ярдәм итәсеңме? Может быть, синең күршеңдә, мәсәлән, бардыр бер бабай яши, мәсәлән, 80-нән өстә. Балалары ерак тора, мәсәлән. Ерак торган мөмкин. Син өйдә ашарга пиштеме? Пиште. Ул инде бер тәрилкәңә ашны салда. Ул бабай, может, аның 80-нән соң бер более-менее пенсиясе да әйбәттер. Ну, 85-тә бит көн сайын тәмле аш пешереп булмый. Шулай бит. И синең хатының кебек ашны пешерә алмый. Шуның кебек алдың тәмле ашны, үзең генә түгел. Чакырасыңмы яки үзең кирепме? Бабай, кара әле аш пешкән иде әле. Әйдә, менә бер тәринкә кертим әле, бер утырып аша әле дип. Бу да керәме аңа? Керә, ул мохтаҗ. Акчага түгел. Менә безнең приютка кайбер бабайлар килә. Бер шулай булды, сөйләгән бар микән? Телевидениедан интервью биргән. Аның малае Татнефтьтә эшли. Ул әйттем ди, улым, кил дә көн сайын мине ашат дип әйттем ди. Мен акча кирәкме синең акчаң? Миңа тәмле менә шушы бер тәлинкә свежий аш кирәк. Менә шуңа күрә төрле яктан мохтаҗ. Сезнең дә ул күршеләрдә бар ул. Бер әби бар, аш пешердегез, ипләп кенә бер тәлинкәне балагызны җибәрегез контейнер белән. Әбигә кертәле бар, әби аңа күпме дуга кылачак. Шулай бит инде. Шуңа күрә барысы да Аллаһның рәхмәте. Савап бүтән җирдә бар. Аны эзләргә генә кирәк. Башыннан сыйпа, нәрсә диде? Мискинне
ашат дейді. Мискинне ашат дейді. Һәм нәтиҗә. Урыста клин-клинын вышибает диләр инде. Менә кешегә бер авыру килсә, монда сүз бара рухи авырулар. Без тән авыруларын сөйләшмибез. Ансын врачлар сөйләшә. Рухи авыру килсә, шушы авыруны даваларга кирәк шуның киресе белән. Киресе белән. Мәсәлән, бер кешедә тәкәбберлек шире бар. Аның тәкәбберлеген сындырырга кирәк түбәнчелек белән. Ни өчен бер халиф Гомәрме? Әйбер күтәреп барганда, йөгереп килде дә бер башыннан тотты. Безгә әйтәләр бит, Ленин бабай бүрәнә күтәреп биргән дип. Әйбер күтәреп бара халиф. Шуннан соң берәү килә, бир ди, син нәрсә син бит халиф ди, теге сиңа сумка күтәрергә ярамый дигән кебек. Шуннан соң әйтә, мин тәкәбберлегемне җиңәсем килә ди. Шуңа күрә, мәсәлән, булды халифләр, халиф анда зур җитәкчеләр, байлар, сахабалар. Мәсәлән, ул отта бара, үстә. Тегендә каядыр бер агач төбендә мискиннәр ашап утыралар. Тегене таныдылар да, әйдәк, аларны яраталар, чын күңелдән халифне. Яки ул, мәсәлән, Габдулла ибн Гумәрне мин ялгышым дип куркам. Отта барганда мискиннәр чакырдылар. Киләләр, әйдә безнең белән ашалы диләр. Ул сикереп торды, аш булганга түгел. Мин ди тәкәбберләнәсем килмәде. Мине чакырдылармы ди. Шулар янына барып утырды да, шуларның ризыгын ашый. Менә бүген күз алдына китерегез. Бу мужлар утыра, даже наверное мэрлар түгел, министрлар түгел, Юсуф хәзрәттән наверное белән утырып ашамас. Шулай бит инде. Без бүген шундый. Менә карагыз, тәкәбберлекне җиңәргә кирәк түбәнчелек белән. Шуңа күрә әйбер тотты, нитте. Күңел бәгыр катканнан рәхимлелек белән кирәк җиңәргә. Нәрсә диде? Бар, елмай да башыннан сыйпа диде. Кочакла барып бер ятимне кочаклап тор әле ди. Күрсәң йөрәгең җиби башлар диде. Шулай бит, киресен. Бәгыр каты мәрхәмәтлелек белән аны даваларга кирәк. Мәсәлән, саранлыкны ничек җиңәргә кирәк? Юмартлык белән. Син шундый саранны бир. Саранлыгың әйтә, каравыл бит дип таратып бетерә ди. Бир. Давала үзеңнең саранлыгыңны нәрсә белән? Юмартлык белән. Ярар, безнең инде 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Безнең бер 4-5 дәрес бар әле. 4 дәрес бар әле ни. Ятимнәр турында карарбыз. Чөнки мин үземдә гел сәфәрләр, шуңа бит инде безнең график нитмәй, шуңа. Яра, хәерлесе булсын. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.